Бүгінгі көндә татар халкында югары сыйфатлы рэп бармы? Рэп бар дип әйтергә була. Шуннан да югары сыйфатлы яңгырашы буенча шулай ук бар дип әйтим. Рэп күбесенчә сүзләре дә, музыкасы да бер кеше белән языла һәм инде башкарыла. Шуның белән ул кеше тулаем үзенең күңеленең күңел энергетикасын җиткерә. Шулай ук телне саклап калуда да зур роль уйныйдыр, шулай Әлбәттә, бит. бу телне популярлаштыру, чөнки яшьләр бүгенге көндә күбесенчә рэп музыкасын тыңлый. Китсәң дә юрак, сүзләрем антым, ватан йөрәктә, ватаным алтын. Илһам абыйның рэпка карашы ниндирәк иде? Илһам абый урын җмакта булсын, гомумән алганда бик гади кеше иде. Минем өчен бу ниндидер теге Ачыш булдымы? ачыш булды. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Татар халкында рэп бармы? Һәм ул нинди булырга тиеш? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны тапшыруыбызның кунагы татар рэпына нигез салучыларның берсе Шәкүр белән табарбыз. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн барыгызга да. Рәхмәт безнең студиябезгә килгәнегез өчен. Чакыруыгыз өчен рәхмәт. Шәкүр, менә сез чыннан да татар рэпын беренчеләрдән булып татар сәхнәсенә алып мендегез һәм шул рәвешле эстрадабызга яңа сулыш эрдегез. Ничек итеп татар рэпына алынырга булдыгыз һәм әлеге музыка юнәлеше белән ничек шөгыльләнә башладыгыз? Татар музыкасына килер алдыннан мин 2003 ел тирәсе рус рэпы белән шөгыльләндем. Һәм шуннан соң Барс Медиада рус альбомын яздырганда Фәрит Таишев, ул вакыттагы Барс Медианың генераль директоры, генераль продюсеры, татар җырында яшьләр көнендә чыгыш ясарга тәкъдим итте. Менә шулай татар музыкасының тегермәне өстерәп алып китте дә инде. Ничек итеп гомумән сәхнәгә килеп эләктегез? Сәхнәгә менә шулай гына. Теге, зур сәхнәгә. Ниндидер костюмлар бәлки узгансыздыр. Барысы да балачактан башланды дип әйтик, инде без татар гимназиясендә укыдык. Сөмбел Билал белән бер класста укыдык. Курас әлбәттә зур сәлам аңа. Барысы да балачактан класс җитәкчебез биюләр буенча, җырлар буенча безне еш кына бәйгеләрдә катнаштырадыр иде. Ни өчен нәкъ менә рэп, башка юнәлеш түгел? Бөтен барлык музыка жанрларыннан иң якыны, иң күңелгә ятышлысы рэп. Шуңа күрә? Шуңа күрә шуңа тукталдыгыз. Әлбәттә. Хәзер әйдәгез рэпның килеп чыгышы турында сюжет карап китик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Яхшы. Татарстан һәм Башкортстан республикаларының халык җырчысы легендар Хәмдүнә Тимергалиева бер әңгәмәсендә татарга рок һәм рэп кирәкми, татарга моң кирәк дип белдергән иде. Беренче карашка шактый кызыклы бу фикер белән килешмәү дә авыр. Моң сүзенең башка телләргә турыдан-туры тәрҗемә ителмәве, аның бары безнең халыкка гына хас булуын тагын бер катыраслый шикелле. Ләкин яшь буынның бу уңайдан үз фикере бар икән. Барлыкка килү белән музыка жанры буларак рэп әле чагыштырмача яңа юнәлеш. 1972 елда Адриано Челентано, танылган актер, композитор һәм җырчы, көйгә кушылып текст укый. Әлеге текст уйлап чыгарылган телдә, уйдырма сүзләр белән язылган була. Җырчы шул рәвешле кайбер кешеләр белән аралашу диварга борчак сипкәнгә тиң. Никадәр сөйләсәң дә аңламыйлар дигән фикерне җиткерә. Әлбәттә, халык яңа иҗат төрен аңламый. Ул шуның белән онытыла. Ләкин озакка түгел, берничә елдан рэп Америкада кабат баш калкыта.
Нью-Йоркта танылган бер төркемнең концерты барышында сәхнәгә 3 җегет сикереп менә. Алар уйнап торган көйгә кушылып, речитатив формасында текст укый башлый. Бар халык шакката. Егетләрнең тавыш яздыру студиясе хуҗасы Сильвия Робинсон ишетеп ала. Концерттан соң аларны эзләп табып, шушындый стильдә иҗат итәргә тәкъдим итә. Инде икенче көнгә үк студияда беренче рэп җыр яздырыла. Ул 14 минутлык була. Озакламый яшь җырчылар үзләрен төркем буларак игълан итәләр. Жанрга атаман да рэп дип триодагы егетләрнең берсе куша. Төркем бүгенге хип-хопның төп темаларында иҗат итә. Акча, машиналар һәм мәхәббәт. Язуыңа туктама, дәфтәргә сүз сал, күңелеңне тутырып, ишекне кыса. Тора бара рэп төркемнәр күбәя. Бу юнәлешне сөючеләр арта. Яшь буын мондый стильне аеруча да ошата. Шулай итеп рэп башка илләргә, аннары бар дөньяга тарала. Татар милли мөхите яңалыкларны бик үз итмәсә дә, безнең яшьләр яңа юнәлешкә битараф калмый. Дөрес, башта татар рэпы шактыйлар күтәрелеп китә алмый интекте. Ул җыр сәнгатенең бу төрен сөючеләр, телебезгә мөкибән яшьләр, татар әдәбиятын телен үстерергә йөрүчеләр арасында гына популяр булды. Шәкүр, Иттифак төркеме, Кейру татарда рэп булдырган егетләр. Альберт Нурминский исә иҗатка килеп, бу юнәлешкә яңа сулыш ирде. Аны халык үзе танытты. Тик монысы инде башка бер кызыклы тарих. Әлеге сюжетта легендар җырчыбыз Хәмдүнә апа Тимергалиеваның әйткән сүзләре дә искә алына. Ул да булса, татарга рок, рэп кирәкми, татарга моң кирәк дип әйтә. Моңа карашыгыз нинди? Килешәсезме аның сүзләре белән? Рэп башкаручы буларак мин бу сүзләр белән килешә алмыйм. Моң ул шулай ук татар музыкасының алыштыргысыз өлеше һәм бүгенге көндә рэп шулай ук татар музыкасының, татар дөньясының чыннан да бер өлеше булып тора. Һәр стиль, һәр юнәлеш, һәр башкаручы үзенең ниндидер иҗаты белән булырга мөмкин һәм булырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки яңа юнәлешләр татар музыкасында да алар этәргеч булып тора. Димәк, һәр юнәлеш үз урында булырга тиеш. Әлбәттә, әлбәттә. Һәм инде ниндидер юнәлеш булырга тиеш яки тиеш түгел диюе минемчә бу коррект түгел. Әлбәттә. Сезнең иҗатыгыз турында сорауларымны дәвам итеп, шунда сорау биреп китәсем килә. Сез күпмедер вакыт сәхнәдән югалып тордыгыз. Сәбәбе нидә иде? Монда ниндидер Әллә берничә сәбәп булдымы? сәбәпләр күп иде, дөресен генә әйткәндә, тик иҗатка кагылганда, иҗатка килгәндә бу кечкенә генә отпуск ял, кечкенә генә түгел инде, берничә елга сузылды, 5-6 елга сузылды. Минем теге алдагы интервьюларда әйткәнем бар, штамп җырлар ясыйсы килмәүдә сәбәп. Чөнки һәрбер артистның ниндидер кризис вакыты була. Бу иҗатка кагылышлы һәм бу кабатлана башлый яки элеккеге хитларны кабатларга тырыша. Мин моннан баш тартырга булдым һәм Яңалык эзләдегез шулай бит. Әйе, ниндидер күңел караларын туплар өчен ял алып тордым. Сезне тамашачылар бит инде Шәкүр тәхәллүсе белән белә, ләкин иҗат дәверендә сез үзегезнең исемегезне алыштырып та алдыгыз. Ни өчен кирәк булды менә мондый үзгәрешләр? Мин гомумән алганда тормышымда гел ниндидер яңалыклар эзлим һәм Дали исемле тәхәллүс астында эшләгәндә әзрәк иҗат үзгәреп алды, теге яңгыраш үзгәреп алды. Тик татар халкы барыбер Шәкүр булып кабул иткән икән. Хәзер менә иҗатка кире кайткач Шәкүр тәхәллүсе белән иҗат итәм. Әңгәмәләрегезнең берсендә сез Шәкүр ул күбрәк чагыштырмача романтик образ дип әйткән идегез. Димәк, сез хәзер дә романтик булып чыгасызмы? Моны тыңлаучы гына әйтә ала, дөресен әйткәндә, мин иҗатымны ничектер анализлаштырырга теге мөмкин. Батырчылык итмисез. Әйе, миңа авыр ул яктан. Шуңа күрә моңа карата төгәл җавапны тамашачы гына әйтә ала. Тыңлаучы дип әйтим. Сезгә легендар шәхесебез Илһам ага Шакиров белән дә җырларга насыйп булды бит инде. Аның белән җырлау идеясе ничек килеп туды һәм Илһам абыйның рэпка карашы ниндирәк иде?
Илһам абый урын җмакта булсын гомумән алганда бик гади кеше иде. Минем өчен бу ниндидер теге Ачыш булдымы? ачыш булды чыннан да, чөнки шундый зур дәрәҗәле кеше бергә бер стәл артында утырганда гап-гади итеп сөйләшеп, ниндидер шаярып, ниндидер юмор хисе ул кешедә чыннан да менә бик киң иде. Җырга кагылганда бик еракта идек без дигән җырга Адель Хамзин, звукорежиссер, ул ремикс ясый иде. Аңа танцеваль ремикс ясарга куштылар. Сорадылар дип әйтик инде. Тик аның булып чыкмады да, мин ул көнне студиягә килдем Адель эшләгәндә һәм мин әйтәм, миңа бирәсең бу минусны? Бирәм диде дә инде һәм мин сүзләр яза башладым. Чөнки бу җыр чыннан да легендар, бу җырга үземнең версиямны ясарга, димәк инде дуэт яздырырга хыял бар иде. Һәм Илһам ага рәхмәт яусын аңа. Каршы да килмәде, бер нинди тәнкыйть сүзе дә әйтмәде. Нинди сүзләр әйтте ул сезгә? Иң истә калганы минем ул вакытта, бу ничәнче еллар иде, 7нче, 8нче еллармы, берничә көмеш балдагым бар иде. Печаткалар дип йөртәләрне. Без утырабыз бер стәл артында, как раз дуэт турында сөйләшеп, минем куллар булай ята, Илһам ага үзенең племеннигы белән килде, ялгышмасам. Мин нәрсәдер сөйлим, нәрсәдер аңлатып утырам, монда консилиум җыелды, бөтен нәрсәләр сөйлиләр. Илһам булар караганда, утырам менә булай карап. Мин шут кулларыма карап алдым да, ул нинә племеннигын әйтә, карал, балдаклары ничек ялтырый ди кояшта. То есть кешенең бу тормышка карата ниндидер җиңел карашы, бу чыннан да минем өчен шаккаттыргыч булды. Чөнки татар сәхнәсендә кайбер башкаручылар дип әйтик инде, үзләренең тотышлары белән, хәтта дәрәҗәләре белән аңа җитмичә бик ямсыз кыланалар дип әйтик инде, дөресрәге. Һәм Илһам ага менә янәшәсендә утырып, ул ниндидер теге шаярулар, мәзәкләр сөйләп, минем өчен бу чыннан да ниндидер резонанс иде. Яшьләргә ярдәм итеп. Әйе. Бик җиңел, бик гади карады, яхшы яздырабыз, яхшы җырлыйбыз диде дә. Менә бит. Әйе. Мин сезне милләт пәрвәр кеше буларак та беләм. Моңа дәлил булып, миңа калса, шушы көннәрдә генә язылган татарлар җыры тора. Һәм сез әлеге җырны Фирдүс Тимаев, Фриздә Әхмәтвәлиева белән башкарасыз. Әлеге җыр ничек туды? Әлеге җырның идеясы Фирдүс Тимаевныкы. Ул сезгә чыкты шулай бит тәкъдим белән. Мәйе бер көнне шулай менә бу җырга рэп партияларын өстисе килә дип тәкъдим ясады һәм мин бер каршы килмәдем. Чөнки җырның демо версиясе, теге музыканың демо версиясе энергетик шактый иде. Шуңа күрә мин андай әйберләр яратам, теге каршы килмәдем. Әлбәттә инде сүзләре дә ошагандыр. Беренче чиратта. Анда берничә версия иде, шуңа күрә белмим, мин бер каршы килмәдем, миңа бик ошады башыннан ук. Аха, хәзер инде әйдәге җырның үзендә тыңлап китик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Biz татар барлык милләткә хөрмәт белән карыйбыз. Татулыкны, тигезлекне кыйбла итеп саныйбыз. Изге азан тавышыннан башлана һәр көнебез. Байлыгыбыз, иманыбыз, динебез һәм телебез. Шумарта халкымны, түгәрәк дөньяның ышлы пышмаклары олдыр үз юлымда. Табан асларымда олы юл тузаны җиткер тавышымны. Җиткер һәр төбәккә, җиткер шәһәрләргә, мин татар диеп горур дәшәм. Һәрбер кайнар сулышым белән. Китсәң дә ерак, сүзләрем антым, ватан йөрәктә, ватаным алтын. Китсәң дә ерак, сүзләрем антым, ватаным атам, бабам ватаным. Эй, татарлар, татарлар, иманлы горур җаннар. Коюлашын ташын кыя, шундый безнең татарлар.
bilgen elimiz dinimiz var. Ey Tatarlar, Tatarlar. Шыннан да искиткеч жыр, мәхәббәт хисләре белән сугарылган жыр шулай бит. Тыңлаучы буларак, сезгә җиңелрәктер әйтергә шулаймы юк? Тагын сезгә шундый сорау бирәсем килә, бүгенге көндә татар халкында югары сыйфатлы рэп бармы? Рэп бар дип әйтергә була. Шуннан да югары сыйфатлы яңгырашы буенча шулай ук бар дип әйтим. Яңа музыкада бүгенге көндә заманча исем фрешмен диләр бит инде. Миңа ошаганы, мин шуннан да ләззәтләнеп тыңлаган башкаручы яшь кенә егет кем белгән тәхәллүсе белән эшли. Кем белгән, миңа бик ошый, афәрин, сыйфаты да яхшы, башкаруы, рифмалары, укылыш ягыннан да урыс әйтмешли впечатляет. Ничек уйлыйсыз, татар рэпының үзенчәлеге ниде? Нинди темалар күтәрелергә тиеш? Алар кыю булырга тиешме, әллә инде милләтебезгә хас тыйнаклыкта булырга тиешме? Рэпта гомумән алганда беркем бер нәрсә дә тиеш түгел. Рэп ул үзенчәлекле музыка, гомумән алганда монда кешенең, башкаручының үзеннән тора. Рэп ни белән кызык, рэперлар үзләре язалар сүзләрен. Үзләренә сүзләр язып, димәк, кеше ичке дөньясын җырларга сала. Мәсәлән, поп музыкага калсак, монда автор, текст авторы бар, музыка авторы бар, димәк, башкаручы бар. Тыңлаучы белән җыр арасында күп кенә посредниклар дип әйтик. Рэп күбесенчә сүзләре дә, музыкасы да бер кеше белән языла, һәм инде башкарыла. Шуның белән ул кеше тулаем үзенең күңел энергетикасын җиткерә. Шуңа күрә монда тематика яки шундый нәрсәләр юктыр. Ул глобаль рәвештә иҗат итеп була рэпны, шуңа күрә. Рэп үсеше милләтебезгә нәрсә бирә? Ничек уйлыйсыз? Бүгенге көндә рэп дөнья күләме музыкасының алыштыргысыз өлеше, алай гына түгел, бу инде топ дип әйтик инде, димәк инде ни бирә? Без үзебезнең яшьләребезгә яки музыка тыңлаучыларыбызга, музыка яратучыларыбызга яңа сыйфатлы продукт бирә алабыз. Чөнки рэп, джаз, рок, ска, инди бу стильләр кешегә ниндидер яңа нәрсә дип әйтик, яңа дәрәҗә түгел дә инде ул һөнәр дә түгел. Мен сүзен табып бетерә алмыйм. Димәк, инде прогрессия бирә. Музыкага тулаем прогрессия бирә. Алга үсергә мөмкинлекләр бирә. Шулай ук телне саклап калуда да зур роль уйный, шулай бит. Бу телне популярлаштыру, чөнки яшьләр бүгенге көндә күбесенчә рэп музыкасын тыңлый. Бу инде белмим, чартларда, клипларда күренә торганнар инде. Музыкаль каналларда, дөнья күләме музыкаль каналларында, рус каналларында рэп шуннан да еш яңгырый. Шуңа күрә татар телен саклап калуда үзенең кертеме өлеше бардыр хәтта рэпта да. Шулай да миңа калса, әгәр дә татар сәхнәсенә игътибар итсәк, рэп башкаручылар саны бик аз. Ничек уйлыйсыз, сәбәбе нидә? Һәм безнең Татарстаныбызда рэпны пропагандалау өчен, аны үстерү өчен барлык мөмкинлекләр дә бармы? Рэп ул
үзе бер экосистема. Анда теге ниндидер шартлар кирәк түгел аңа популяр булу өчен яки рэперлар, теге рэп башкаручылар җырларны башкара, аны үзе популярлаштыра. Миңа калса, күбрәк барыбер ничектер рэпның үсеше социаль челтәрләр аша бара. Килешәсезме? Бик тә килешәм. Гомумән музыка бүгенге көндә күбесенчә социаль челтәрләр интернет аша тарала. Ничек менә яшьләргә зур сәхнәгә чыгарга? Сез бит чыккансыз. Бу бик кыен сорау. Минем ниятем юк иде зур сәхнәгә чыгарга. Бу теге Рабит абый Батулла әйтмешли, халык тегермәне үзе өстерәп алып китте. Халык сырады, халык ихтыяҗы. Кабул Зур итте өлеш дип әйтәм. уйнагандыр, шулай бит? Әйе. Шәкүр, менә бүгенге көндә нинди яңалыкларыгыз бар? Тагын нинди планнар белән янып киеп яшисез? Иң зур планнарның берсе ел ахырына кадәр ничектер өлгерергә сольный концерт ясарга, чөнки ничә ел иҗат итеп минем сольный концерт ясарганым юк. Аннан кала планнарда якын арада клип, һәм инде җырларга калганда иң теге глобаль дип әйтик, ул Илсия Бадретдинова белән дуэт яздыру, чөнки җыр үткән елда яздырылырга тиеш иде. Тик менә һаман булып чыкмый әлегә. Барысы да әзер, менә вакыт кына җитми. Шуңа күрә алга таба иҗат итереп ала берсә, мөмкинлек булса, исән-сау булса. Без инде әлбәттә зур түземсезлек белән көтеп калабыз. Рәхмәт ялсын, рәхмәт. Ни кызганыч, тапшыруыбыз инде ахырына якынлашып килә. Әгәр дә тамашачыларга әйтер сүзләрегез булса, рәхим итегез. Иң мөһиме, сау-сәламәт булыгыз, яхшы, сыйфатлы музыка тыңлагыз, күңелегезгә килешле, күңелегезгә ятышлы. Яратыгыз бер-берегезне, бәхетле булыгыз. Иң мөһиме шул. Әлбәттә, артыгы кирәк тә түгелдер. Шәкүр, бик зур рәхмәт сезгә бүген безнең белән булганыгыз өчен. Сезгә алга таба да иҗади уңышлар телибез һәм әлбәттә инде берсеннән-берсе матур, эчтәлекле иҗат җимешләрегезне көтеп калабыз. Рәхмәт ялсын. Бик зур рәхмәт Сезгә дә сезгә. уңышлар. Рәхмәт. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Барыгызга да күтәренке кәеф, исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Подписывайтесь на канал Татарстан 24, не пропускайте интересные выпуски, жмите колокольчик.